vakitte de hat yazaydı babam. Biz yine cevap bir almadık. Şimdi eli bir soğuşta, eli şılganışta kalalar idi bit. Bunысы indi en жылы kütüp algan hatlar. Әлкәй, бабай бит әле безнең Сабантуй батырыдaydı. Менә бу сөлгиләр нәкъ шул турда сөйлиләр ич. Әйе кызым, бабагыз күп еллар Сабантуй батыры була иде шул. Еш кына бу исемне йөртте ул. Менә монысы бабагыз бик яратып уйлаган курай. Җәй җиттисә, шушы курайын уйнап, маллар көтүгә чыга башлагач, бөтен авылны уята иде мәрхүм. Әйе, музыка коралларын өйрәнү, әткәй тәрбиясе, әткәй хезмәте. Әйе. Улым, ал әле әтиеңнең истәлеккә саклый торган гармунын. Шушы гармун белән күпме Сабантуйлар үткәрде. Нинди бәйрәмнәр үткәрде бит ул. Әбие, бабай менә шушы матур түбәтәен киеп, гармунын бер сыздырып җибәрсә, кошлар да сайравыннан туктаган кебек була торган иде. Кая әтием киеп җибәр әле? Әйе шул. Менә шулай матур түбәтәен киеп, кулына гармунын алып уйнап җибәрә иде дә. Син әйткәнчә, кошлар да сайраудан туктап тыңлыйлар иде. Ягез әле балалар. Шушы гармунга кушылып, әтиегез яратып башкарган бер матур җырны башкарыгыз әле. Ул аңа дуга булып барсын. Üzüdürüp uyuy garmon, mağla tuğan yağımdan. Garmonumun aval istelege, yüreklerde soğuy şağımdan. Eyde garmon oyna, kuşulup jırlıyım, uyatı gavalı bilerim. Meni bir unutmadım, şu kadar yaratam, aman da sağınam avul bilerim. Garmonumun etkey isteligi, eyde tağını bir iske düşsün. Tuğan yurtların taşlap gitkenler, işitse tağın yaşın tüksün. Eyde garmon oyna, kuşılıp jırlıyım, uyatı gavalı bilerim. Meni bit unutmadım, şu kadar yaratam, aman da sağınam avul kilerim. Eyde garmon oyna, kuşılıp jırlıyım, uyatı gavalı bilerim. Meni bit unutmadım, şu kadar yaratam, aman da sağınam avul kilerim. Aman da sağınam avul kilerim. Uzak oylar, uzak yollar, ola bары тик сагынып сөйләргә. Рәхмәт инде балалар. Туган йортка, туган нигезгә изне суытмыйсыз. Чөнки сезне монда биредә әтиегезнең истәлекләре итә. Исән имен юлларда йөрегез. Сау сәламәт булыгыз. Нигезне онытмагыз. Рәхмәт сиңа да әбием. Киләсе елга күрешкәнчегә кадәр сау булып торсынбыз.
И это не случайно. Ведь именно в день своего рождения человек празднует само чудо жизни, радость своего земного существования. Именинник является центром общего внимания, получает подарки, принимает поздравления. День рождения – особенный день в жизни каждого человека, вне зависимости от его национальности. Но каждый народ имеет свои взгляды на это торжество и традиции его празднования. В нашей стране день рождения является очень почитаемым праздником, и отмечать его принято в кругу родных и друзей за большим праздничным столом. Как же его отмечают в Янауле? На сцене театральный коллектив «Шаяннар» и хореографический коллектив «Шатлык» с композицией «Туган Кын Камер Байрыме», руководитель Османова Разина. Убери ваш микрофон, убери. Безнең күрше авылда гармун өзгән чагында уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без унике кыз идек, синде егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Тишик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чыксың парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көләргә. Без идек, без унике кыз идек, синде егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Яшәү дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Без идек, без унике кыз идек, синде егетләр янында без шаян йолдыз идек.
жетсең тоқтатайық енді. Әнем туған күн, әнем сыйламасқа құшты. Әр жылдағыша бұл табын артында өткерәбіз дейді. Әти әнем, әби бабам, әлі тағы көрші ауылдағы екінші әби бабам келе.